Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында Татарстан хәбәрләре тапшыруы студияда Илгиз Шәккуров, без турдан тур эфирда эшлибез, алдагы минутларда. Казанның Гладилов урамындагы Созвездие йылдызлык арт резиденциясында янгын чыккан. Вакыйга урынында Илдар Сафиуллин да булып кайтты. Исем үзгәрүдән җисем үзгәрәме? Как народ проголосует, так и будет называться село. Ни өчен Әлки районында авыл атамасына үзгәреш кертергә телиләр? Бу хакта Гөлназ Сайфетдинова. Кеше гомерләрен коткарып калалар. Здесь речь идет о жизни человека, о здоровье его. Донор көне уңаеннан казанлыларның кан тапшыруын Инзилә Хөсәйнова да күреп кайтты. Бүген казанлыларны Татарстандагы беренче тоемлау станцияләре белән таныштырдылар. Картиналарны тотып карау, иснәп карау бик тә безгә шулай ярдәм итә. Станцияләрнең барлыкка килүе, аларның файдасы һәм рәсемнәрнең махсус сайлануы турында тулырак Лиана Бахтиева белде. Бүген Казанда элеккеге Алафузов театры бинасы янды 120 еллык тарихы булган корылманың чормасында ут чыккан. 1 ел ярым элек төзекләндерелгәннән соң анда Созвездие йылдызлык фестиваленең арт резиденциясе урнашкан иде. Бүген көндез янгын чыкканда артистлар сәхнәдә репетиция ясаган. Бәхеткә аларда башка хезмәткәрләр дә барлыгы 80 кеше бинадан исән-сау чыга алган. Кичке 5ләр тирәсендә янгын 500 квадрат метр мәйданны чолгап алган иде. Ут түбә эчендә булганга сүндерүе кыен. Илдар Сафиуллин дәвам итә. Элеккеге Алафузов театр бинасында чыккан куе төтен тирә юньгә таралган. Җил юк, көн эссе. Гладилов урамында транспорт хәрәкәте тулысынча тукталган. Бирегә бары тик коткаручылар, газ, электр тармагы эшчеләре, тәртип сакчылары һәм башка махсус хезмәт вәкилләре шулай ук журналистларны гына кертәләр. Хәзерге вакытта монда 24 берәмлек махсус техника җәлеп ителгән. 85 коткаручы эшләй. Ләкин шуңа да карамастан күргәнебезчә бинада янгын әле дәвам итә. Бинаның чормасында ут чыккан. Бу вакытта сәхнәдә репетиция бара торган була. Бина эчендә 80 кеше булган. Аларның барысы да эвакуацияләнгән. Бәхеткә сәламәтлекләренә зыян килүчеләр юк. Кырылма эчендә беркем дә калмаган. В 11 часов 38 минут поступило сообщение о пожаре. Казанның Гладилов урамындагы 49-нчы йортта янгын чыгу турында хәбәр коткаручыларга көндезге 11 сәгать 38 минутта килеп иреште. Янгын сүндерүчеләр тиз арада шул урынга килеп җиттеләр. Бинаның чормасы яна иде. Бинаның чормасы яна, ут кола ичендә булганга сүндерү кыен. Менә көчле басым белән су сиптерә торган тагын бер техниканы җәлеп итәләр. Кичкә таба 39 берәмлек техник һәм 150 артык хезмәткәр янгынга каршы көрәшә. Ут чыккан урынга Татарстан премьер-министры урынбасары Ләйлә Фазлиева да килде. Созвездие йылдызлык фестиваль җитәкчесе Дмитрий Туманов мин шок хәлендә ди. Гадәттән тыш хәлләр министры Рафис Хабибуллин да монда. Шәһәр прокуратурасы тикшерү башлаган. Янгын чыгу очрагы буенча Казан прокуратурасы тикшерү башлады. Күзәтчелек органы белгечләр белән бергә янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләре үтәлешен тикшерәчәк. Кагыйдә бозулар ачыкланса, тиешле чаралар күреләчәк. Алафузов театр бинасы буларак билгеле әлеге бина төзелгәнгә 120 ел. Бу тарихи мирас объекты. Төзекләндерү эшләре ел ярым элек башкарылган иде. Шуннан бирле монда Созвездие йылдызлык фестиваленең арт резиденциясе эшләнде. Янгын чыгуның сәбәпләре һәм зыян күләме алдагы 10 көн эчендә билгеле булачак ди коткаручылар. Илдар Сафиуллин, Алмаз Диятинов, Яңа Гасыр каналы. Ширмешән районында 9 яшьлек малай батып үлгән. Гәүдәсен Күтәмә елгасы яр буеннан табып алалар. Бу фаҗига буенча гадәттән тыш хәлләр һәм янгын куркынычсызлыгы комиссиясе тикшерү башлаган. Барлык сәбәпләрен ачыкларга телиләр. Баланың әти-әнисе белән дә сөйләшү була. Әлегә шунысы билгеле, малай бер үзе балык тотарга киткән һәм су кыйнап чыгарга теләгән. Ел башыннан республикада 11 кеше батып үлгән. Ребенок должен быть находиться. Балалар я сәламәтләндерү, я мәктәп яны лагерьларында булырга тиеш. Аларны олы кешедән башка калдырырга ярамый. Туганнарга, танышларга, күршеләргә мөрәҗәгать итеп була. Баланың иминлеген тәэмин итмәгән чиракта ата-аналар административ җаваплылыкка тартыла. 5000 сум штраф каралган. Бүген бөтен дөнья донорлар көне. Казанда кан тапшыру өчен махсус күчмә комплекслары оештырдылар. Анда 100-гә якын кешене кабул итәләр. Мобиль пунктлар көндезге 12-гә кадәр эшләде. Төштән соң кан бирү авырга туры килә ди табиблар. Донорлык хезмәтенә даими төстә өлеш кертүчеләргә бүген республиканың сәламәтлек саклау министры дәрәҗәле хөкүмәт бүләкләре дә тапшырды. Мөһим эш башкаручылар белән Инзилә Хөсәйнова аралашты. Это, как с ударом дела? Нормально все? Никогда не сдавали кровь первый раз, да?
Qozon Кирмәне янындагы күчмә кон тапшыру комплексына бүген иртәдән үк кеше гомерләренә битараф булмаучылар җыелган. Көннәрдер ел саен килә, конны тәүге тапкыр тапшыручылар да бар. 22 яшьлек Айрат Вәлиев шуларның берсе. Можно спасти людей много. Кон тапшырып күпме кешегә ярдәм итеп була. Мин беренче генә тапкыр, шуңа күрә алдан кагыйдәләрен өйрәндем. Җаваплы эш бит. Аммар Хусейн исә инде 8 ел буе кон тапшыра. Елына 5 тапкыр бирәм ди. Пандемия чорында кызыл зонада волонтер булып эшләгән. Үпкәсе кабарган бер ханымга 3 ай эчендә 38 мәртәбә кон салдылар. Һәм моннан котлаулырак очракларда күпме кон кирәк булганын күз алдына китерүе дә кыен ди ул. Большой работы ради того, чтобы спасать жизни. Кеше гомерләрен саклап калу өчен донорлар зур эш башкара. Кон тапшыру хәзерге вакытта аеруча мөһим. Күпме авырларга аларның ярдәме тия ала бит. Донора костного мозга Архипова Виктора Владимировича. Виктор Архиповны бүген донорлык хәрәкәтенә теләктәшлек өчен медале белән бүләкләделәр. Аны Татарстан сәламәтлек саклау министры Марат Садыйков тапшыра. Виктор Архипов арка мие доноры 15 ел элек махсус регистрда теркәлгән булган. Аңа берничә ай элек шалтыратып, сезнең каныгыз туры килердәй авыру бар дигәннәр. Шунда ук ризалашкан. Здесь речь идет о жизни человека. Монда сүз кеше гомере, аның сәламәтлеге турында бара. Миңа калса бу эшкә һәркем үз өлешен кертә алыр иде. Иң мөһиме чын күңелдән булсын. Мин мәсәлән кон тапшырып, кемнең гомерен саклап калганымны да белмим. Бу медицина сыры, тик ярдәм итә алуыма шатмын. Конны 18 яшьтән өлкәнрәк һәм сәламәт булган һәркем тапшыра ала. Көннең беренче яртысында кон бирү кулай ди белгечләр. Бу очракта организмга югалткан кон күләмен тулыландыру җиңелрәк була. Алдан һәр донорга баллы ризык белән чәй эчертәләр. Сәламәтлекләрен тикшереп, барысы да тәртиптә икәнлегенә инангач кына кон алалар. Бер кешедән 450 миллилитр. Миллионы жизней. Монда миллионлаган кеше гомерләрен саклап калу турында сүз бара. Без ел саен 50 тонна кон компоненты әзерләп, төрле дәвалау учреждениеләренә җибәрәбез. Более 32 тысяч сдают кровь. Хәзер республикада 600 меңнән артык донор исәпләнә. Шуларның 32 меңе конны ел саен тапшыра. Татарстанда 12 меңнән артык мактаулы донор бар. Инзилә Хусейнова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Донорлар көнендә Казанда Росгвардия хезмәткәрләре дә кан бирде, алар плазма тапшыра. Бу изгештә Росгвардиячеләрнең беренче тапкыр гына катнашуы түгел. Март айында алар Россиянең Милли гвардиясе көне уңаеннан плазма тапшырган иде. Бүген кан плазмасы үзәгенә 20 хезмәткәр килде. Араларында даими донорлар бар. Айрат Сөнгатов плазма үзәгенә 2 атна саен килеп йөри, тапшырмый торсам, нидер эшләнми калган кебек ди. Донор булу өчен таләпләр зур түгел. Монда аның диетасы бик зур түгел, 1-2 көнлек диета бар. Ял иткән булырга тиеш кеше килеп, күп дигәндә 1-2 сәгать югалалар инде. Шуң югалаган сәгатьләр өчен әле тагын ял көннәрдә бирәләр. Изначально было просто Плазма авыруларга ярдәм итү доролар җитештерү өчен кирәк бит. Башта кешеләргә булышасы килде. Аннан соң үзем дә күнегеп киттем. Плазма тапшырасы көннәрне көтеп алам. Потом уже втянулся как-то. Плазма тапшырыр алдыннан донорлар медицина күзәтүе уза. Аларны табиб карый, кан анализларын тикшерәләр. Процедурага 50 минут тирәсе вакыт кирәк. Казандагы плазма үзәге Россиядәге иң зурысы. Ел саен монда 30 тонна кан плазмасы җитештерелә. Көн саен 80-нән артык кеше килә. Из плазмы донорларның плазмасыннан альбумин һәм иммуноглобулин дарулар ясала. Алар үзебездә җитештерелә. Альбумин күп кан югалткан пациентларга, иммуноглобулин иммунитеты начар кешеләргә кирәк. С большими кровопотерями иммуноглобулин для лиц, которые страдают иммунодефицитными состояниями. Исем үзгәрүдән җисем үзгәрәме? Әлки районының Сиктирмә Хузангаева авылында яшәүче кайбер кешеләр аның атамасына үзгәреш кертергә тели. Хузангаева дигән өлешен төшереп калдырып, авыл исемен бер сүзлегенә калдырасылары килә. Элек шулай иде. Тарихи атаманы кире кайтару мөһим диләр. Авылның исеме моңарчыда берничә тапкыр үзгәртелгән була. Хәзер инициатив төркем Татарстан Дәүләт Советына мөрәҗәгать иткән. Анда җәмәгать тыңлауларын үткәрергә кирәк дигәннәр. Толырак Гөлнә Сайфетдинова. Авылның соңгы яңалыгы исем үзгәртергә җыеналар. Кем ничек кабул итәр? Уртак фикергә генә киләсе калган. Халык күнгән битендә аңар. Инде строительләрендә шулай бүген дә шул килеш калса. Миңа дисем
Достарыма қалдырға тиіс деймін өзімше. Ауылда 300-леп кіші яши, көпшілігі шуашлар. Өз тарихында олының исімі бірнеше тапқыр өзгерген инде. Урта Иштибай Сихтарма деп те атала. Ауыл жерлігі башлығы айткенше, исімні өзгертірге тілеушілер мұны тарихи атаманы қайтару үшін керек деп аңлата. Мнение мое нейтральное. Миңа қалса, ничек те ярый. Хузангаева да әйбәт исем, хәзерге тәкъдим буенча иске атамасын кайтарырга җыеналар. Халык ничек хәл итә инде? Как народ проголосует, так и будет называться. Хузангаева атамасы әлеге торак пунктка 1981 елда бирелә. Шушы авылда туып үскән танылган чуаш шагыйре Петр Хузангай хөрмәтенә. Ул әсәрләрендә шушы авыл халкы турында күп язган. Биредә аның исемендәге музей да бар. После военные годы село пришло в запустение. Сугыштан соңгы чорларда авыл тарала башлый. Шул вакытта Хузангай исеме бәлки авылыбызга бетәргә юл куймас дигән фикергә киләләр. Хузангаев атамасы бирелә. Аннан соң тагын фикер үзгәрә. 2004 елдан 2 исемле булып йөртелә башлый. Петр Хузангай татарчада сөйләшкән, аны халыклар дуслыгы җырчысы дип йөртәләр. В соседних памятных селениях татарин, русский и чуваш зовут друг друга с уважением Иптеш, товарищ или юлдаш. Авылның хәзерге исеменнән икенче сүзен алып, Хузангаева дигәнен авыл хуҗалыгы җәмгыяте өчен генә калдырырга тәкъдим итә исем үзгәртергә теләүчеләр. Авылда яшәүчеләрнең яртысы халык җыенында катнашкан, күпчелеге хуплап тавыш бирә. Без төрле фикерләр ишеттек. Для нас, наверное, разницы никакой. Безнең өчен әллә ни аерма юк инде үзе. Тарихи атамасы да якын инде безгә. Бишек дигән мәгънәдә. Нравится нам Шихтерма. Жили при Шихтерме. Я родилась, когда еще село называлось Хузангаево. Мин авыл Хузангаева дип аталган вакытта туганмын. Миңа бу исем якын. Ике сүзе булып калса, әйбәт минемчә. Для меня это с двух частей. И неплохо было бы и то оставить. Ике сүздән торган итеп калдырсак, сызык аша язылган килеш әйбәтрәк кебек миңа. Ничек хәл итерләр инде, без берсенә дә каршы түгел. Аерма юк, тормышы гына әйбәт булсын. Татарстанда авыл исемен алыштыру очраклары моңа кадәр дә булды. Әйтик, Арча районындагы элеккеге Кыр хайван авылы документларда киткән ялгышлык була ул. Әлки районындагы Чуваш авылы исеменнән икенче сүзне алып ату буенча мөрәҗәгать Дәүләт Советына юлланган. Комитетта карадык. Бу хатны һәм әлеге дабайга шул закон нигезендә без тиешлебез халык фикерен иңүрешен белергә. Аның өчен эш группасы оештырылды. Әгәр дә халыкның фикере уңай ягында икән, Дәүләт Советы утырышында бу мәсьәләне карарга тиеш булабыз. Соңдан инде бөтен документларны Мәскәүгә, хөкүмәткә җибәрергә тиеш булабыз. Анда инде бу исемне алыштыру турында карар чыгарга тиеш. Җәмәгать тыңлаулары 24 июньгә билгеләнгән. Әлки районының Гөлнә Сайфетдинова, Олег Мыльников, Яңа гасыр каналы. Барлык юлларны да тәртипкә китерергә бүген Әлмәт районы башлыгы Тимур Нугманов эшлекле дүшәмбе утырышында шундый бурыч куйды. Федераль һәм төбәк юлларда эш әле һаман тәмамланмаган. Шәһәр эчендә исә 11 000 квадрат метр мәйданда чукырлар ямалган. 12 миллион сумлык ремонт эшләре башкарылган. Кыш карлы булу сәбәпле ел ахырына кадәр юлларны карап тору өчен бирелгән акчалар җитмәскә мөмкин. Район башлыгы шәһәрдә дә, район буенча да юлларда тәртип булырга тиеш дип ассызыклады. К сожалению, пока еще мы до 100% тоже не дошли. Кызганыч, федераль юлларда да, төбәк араларыныкында да эш төгәлләнмәде. Тиз арада аны тәмамларга кирәк. Чокырларны ямаудан тыш планлы капиталь ремонт та бар бит әле. Шәһәр юлларында тәртипкә китерү мөһим. Бүленеп бирелгән акчалар бетте дигән сүз булырга тиеш түгел. Юлларны тиешенчә төзекләндерү алымын табарга кирәк. Яршалыда коронавирус белән авыручылар саны кимесә дә, саклык чараларын бетерергә ашыкмыйлар. Бүген бу хакта шәһәр мэриясендә узган киңәшмәдә белдерделәр. Соңгы атнада Яршалыда 62 кеше ковид йоктырган, бу аннан алдагы атна белән чагыштырганда 15 авыруга азрак. Пандемия башланганнан бирле автокалада коронавирус йоктыруның 17 382 очрагы теркәлгән, бу республика буенча чагыштырганда 20%-ка кимрәк. Шәһәрдә әле һаман да госпитальләр, фильтр аша үткәрү урыннары эшли, шулай ук вакцинация һәм ревакцинация ясатырга була. 358 725 доза вакцина кайтты. Аны барлык сыргыханәләрдә дә ясатып була. Шулай ук мобиль бригадалар эшли. Алар төрле оешмаларга чыга ала.
Бердәм Россия партиясе ярдәме белән ДНРның Горловка шәһәреннән Казанга күченгән гаилә балаларын үз янына кайтара алган. Украинада махсус операция башланганчы Оксана Бурлуцкаяның кече кызы Изабелла Мәскәү өлкәсендә туганнарында яшәгән. Махсус операция башлангач ул өлкән кызы белән Татарстанга күченергә мәҗбүр була. Мәскәү өлкәсеннән кечкенә кызын үз янына күчерергә тели. Бердәм Россия партиясенең иҗтимагый кабул итү үзәгенә мөрәҗәгать итә. Бурлуцкийлар гаиләсенә кызларын алып кайтырга билет алырга Дәүләт Думасы депутаты Айдар Метшин һәм партияның төбәк бүлекчәсе хезмәткәрләре булыша. Әни белән кыз очраша һәм без бик бәхетлебез диләр. Безгә күрешергә булышкан өчен Бердәм Россия партиясенә зур рәхмәт. Билет алырга ярдәм иттеләр. Ниһаять кызым белән очраштык. Әлмәт күлләрен кем пычрата, сулыкка цементлы эретмәне кем түккән, экологлар гаеплеләрнең исемен атады. Бу хакта бүген Реальное время интернет газетасы яза. Рөстәм Миңнеханов бүген эш сәфәре белән Мәскәүдә, анда ул Россиянең югары белем һәм фән министры Валерий Фальков белән очрашты. Иннополис университеты үсеше һәм инновацияле шәһәрдә яңа объектлар төзү турында фикер алыштылар. Татарстан һәм илнең фән һәм югары белем министрлыгы белән берлектә тормышка ашырылучы программалар, шулай ук яңа технопарклар булдыру өчен белгечләр җәлеп итү мәсьәләләре дә күтәрелде. Искәртеп узабыз, федераль министр Валерий Фальков Иннополис университетының күзәтчелек берлеге составына кергән. Иван Купала бәйрәме беренче тапкыр Яшел Үзәндә узачак. Казан Сабантуе 2 көнгә сузыла. Чуашларның уявына чын крепость төзиләр. Быел Татарстанда 388 Сабантуе һәм 80-нән артык фестиваль уза. Бу эшнең төп максаты республикада яшәүче күп милләтле халыкларны, аларның гореф-гадәтләрен башка милләтләргә таныту. Бүген бу хакта хөкүмәт йортында узган киңәшмәдә мәдәният министры Ирада Әюпова сызыклады. Быел Татарстанлыларны һәм республика кунакларын тагын нинди бәйрәмнәр көтә? Алия Хайретдинова җиткерер. Узган атналар бәйрәмнәргә бай булды. Республикада Каравон, Семык, район сабантуйлары гөрләде. Алда Уяф, Гырон, Быттон, Петров. Быел Татарстан 388 сабантуй уздырырга җыена. Шул исәптән чит илләрдә дә. Республика сабантуе быел беренче тапкыр 2 көнгә сузылачак. 18 июнь көнне кунакларны от чабышында көтәләр. 19 сабантуй Мирный дәрвишләр бистәләрендә һәм Ак кыш күлендә була. Бәйрәм чаралары көндезге 11дә башланып китә. Быел абсолют батырга бүләккә квадроцикл бирәчәкләр. Турнир по көрәшу в рамках праздника Сабантуй. Өч мәйданда да көрәш оештырылачак. Бу әлбәттә күп батырларга үз көчләрен сынап карау мөмкинлеге. Димәк, быел Татарстанда 3 абсолют батыр булачак. Һәрберсендә төп приз көтә. Тәтеш районы Килдеш авылында 25 июнь көнне Мордва бәйрәме Валда Шинясь узачак. Баулыда 2 июльдә кунакларны удмуртларның Гырон Быттон бәйрәмендә көтеп калалар. Иван Купала быел беренче тапкыр Яшел Үзәннең Ильинская авылында узачак. Хәзер Татарстанда 170-тән артык милләт вәкиле яши. Бәйрәмнәрнең күплеге халыкара дуслык билгесе. Фестиваль будет продолжаться. Бәйрәмдә төрле ансамбльләр чыгыш ясаячак. Шул исәптән Донецкидан, Белоруссиядән, шулай ук суга Тақия агызу йоласын башкарачакбыз. Чуаш халкының Уяв бәйрәме Әлки районының Сиктерме Хузангаева авылында 10 июль көнне узачак. Бәйрәмгә дип монда крепость төзиләр, СССРның 100 еллыгы паркы да ачылачак. Я могу сказать, это будет один из самых центров туризма в Татарстане. Туристларны да җәлеп итәсебез килә. Бәйрәмнең мәйданыгына ни тора? Күл, судагы аккышлар, аларга дип махсус йортлар ясалды. 17-18 июнь көнне Ульяновский өлкәсендә федераль сабантуй узачак. Илнең 65 төбәгеннән кунаклар көтелә. 1-2 июль көнне Мордовиядә бөтен Россия авыл сабантуе оештырыла. Халыкара шахтерлар сабантуена кунакларны 26 июнь көнне Кемерово өлкәсенең Новокузнецкий шәһәрендә көтеп калалар. 22 июньнән 25-нә кадәр Якутиядә Татарстан көннәре узачак. Беренчедән сабантуйны уздырыр өчен авыл барыбызга да мәгълүм булганча Татарстан районнары шәһәрләрендә генә түгел, гомумән илебезнең 35 төбәгендә һәм Россия Федерациясының 58 төбәгендә уздырыла. 22-23 июльдә Булгарда Ага базар халыкара фестивале узачак. 30 август көнне Уйнагыз гармоннар фестивалендә Тальян гармон осталарын көтеп калалар. Шулай итеп республикада 80-нан артык фестиваль узачак. Һәрберсе күп милләтле республиканың мәдәни байлыгын күрсәтә. Һәрбер кеше ул турист кына түгел, һәм үзебезнекеләр, безнең гаиләләр, кемгә безнең тарихыбыз, милли байлыгы кызык. Минемчә алар
мәгълүмат бер җирдән мәгълүмат алырга тиеш. Татарстанда этно-мәдәни карта булдырылган. Ул төрле халыклар бәйрәмнәрен туплый. Җәен генә түгел, кышын да, көзен дә Татарстан халкын берләштерүче бәйрәмнәр әле күп булачак. Алия Хайретдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Qozonda якшәмбе узачак Сабан туена әзерләнәләр. Җомга көнне көндезге 11-дән башкалада бу бәйрәмгә бүләк җыячаклар. Нәкъ авылдагыча бизәлгән җигүле атлар, милли киемнәр, моңлы гармон белән. Килгән кунаклар да шәһәр халкы да бу тамашада катнаша ала. Бүләк җыючылар Казанның кайсы урамнарыннан узачак? Олия Сабирова сөйләр. Казан урамнарына җигүле атлар чыгачак. Нәкъ авылдагыча йоласына туры китереп. Бу җомгада көндезге 11-дән башкалада 4-нче тапкыр Сабан туена бүләк җыю көтелә. Шушы бүләкне котлап, бер биеп алыйк әле. Бүләк җыючылар Казан Кремле Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет театры, Туган авылым комплексы һәм Иске Татар бистәсе аша узачак. Төп тукталыш Камал театры янында. Биредә җырлы биюле концерт программасы булачак. Зәңгәршәл спектакленнан үзек күрсәтеп, Сабан туена бүләккә Зәңгәршәл дә тапшырылачак. Мы подготовили наших батыров. Безнең комплекста Сабан туена бүләк җыю оештырыла. Борынгы сугышлар киемендәге иратлар зур сандык алып һөнәрчеләр янына туктала. Осталар үзләренең эшләмәләрен бүләк буларак шунда салачак. Аннары сандыкны Камал театры каршындагы мәйданга алып киләләр. Монда беренче тапкыр Туган батыр гимны яңгыраячак. Чарага Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та кушылачак. Ул да бүләк бирергә тиеш. Узган ел ул ярышларда җиңгән балалар өчен 3 телефон тапшырган иде. Шулай ук милли бәйрәмгә бүләкләрне республика, шәһәр һәм оешма җитәкчеләре дә бирәчәк. Бу минем әбиемнең әнисе чиккән 1887 елда сөлеге һәм мин үзем дә чигәм. Мине әнием өйрәтте һәм мин үзем чигеп сөлегене бәйрәмдә, Сабан туй бәйрәмендә бирәм батырларга. Бу матур милли йола туристларны да җәлеп итә. Вторая цель – это привлечение туризма. Чараның максаты халкыбызның гореф-гадәтләрен генә торгызу түгел, туристларны да башкаларга җәлеп итү. Бу чара Сабан туен үзенчәлеклерәк итә. Казанга килгән кунаклар да бездә озагракка калырга мөмкин. Теләге булган һәркем борынгы юлларда катнаша ала. Бүләк җыю вакытында Казанда юллар ябылмаячак. Быел башкала Сабан туе 19 июньдә 3 урында, Тынычлык һәм Дәрвишләр бистәсендә, Аккыш күле буендагы Урман паркында узачак. Олия Сабирова, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы. 18 июньдә Минзәләдә республика күләм театрлар Сабан туе үтәчәк. Быел ул 14-нче тапкыр уздырыла. Узган ел апастагы Сабан туенда Минзәлә театры хезмәткәрләре иң күп бал җыйган иде. Былтыргы төп батырда Минзәләдән. Шуңа да артистлар Сабан туе быел шушы районда үткәрелә. Республиканың 10 театры коллективы 13 төрле ярышта супер бүләк машина өчен көч сынашачак. Узган еллардан аермалы буларак, ул бер кешегә түгел, бөтен труппага бирелә. Театрлар Сабан туенда ел саен 3000-нән артык мәдәният һәм сәнгать вәкиле катнаша. Театр коллективы эчендә безнең коллективны канатландырырга да һәм бигрәк тә инде районыбызны, безнең матур табигатькә ия булган көчле хезмәткәрләргә ия булган Минзәлә районын тагын бер тапкыр таныту өчен бик файдалы, кулай, зур вакыйга. Бүген Татарстандагы беренче тоемлау станцияләрен тәкъдим иттеләр. Алар 4-тәү Казан Кремле музей тыюлыгында урнашканнар. Бу җайланмалар начар күрүче һәм ишетүчеләр өчен булдырылган. Мондый кешеләргә картиналарны тоемларга ярдәм итәләр. Нинди юллар белән икәнлеген Лиана Бәхтиева күреп кайтты. Динар Гаянов сәнгатьне аеруча якын итә, тик менә инде 9 ел аның күзе күрми. Элек музейларга еш йөргән булса, хәзер мәгънәсе юк ди ул. Тоемлау станциясе булдыру физик мөмкинлеге шикле кешеләр өчен бик кирәк дип саный. Картиналарны тотып карау, иснәп карау бик тә безгә шулай ярдәм итә. Бик тә яхшы. Әлеге картинаны тотып, тыңлап һәм хәтта иснәп карарга була. Янында урнашкан махсус станциядә калкулыклар ярдәмендә ясалган картина бар. Янында аның иң мөһим детале һәм хуш исле савыт саба. Әлеге картинадан чәчәкләр һәм җиләк-җимешләр исе килә. Мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр 4 картина белән таныша ала. Алар арасында иң танылганы юлдан язган ул дип аталганы. Очень активно используем. Без сизу органнарын актив кулландык. Айрыша экспонатларның исен сизу минем өчен яңалык булды. Мондый алым картинаны күз алдына китерергә һәм рәссамның эшен аңларга ярдәм итә. Нигездә мондай экскурсияләргә 4-5 кешелек төркем белән киләләр, әмма бер үзең килеп карау мөмкинлеге дә бар. Моның өчен тефлокомментарийлы аудиогид әзерләнгән. Алардан бушлай файдаланырга мөмкин.
Тифлокомментирование – это Тифлокомментарийлы аудиогид картиналардан тыш тирә юнне дә тасвирлый, түшәм стеналарның зурлыгы һәм төсе турында аңлата. В аудиогиде проговаривается, какое помещение, какой оно формы. Ношар ишетүчеләр өчен видеогид ясыйлар. Ул бер ай эчендә әзер булачак. Тоемлау станцияләре мөмкинлекләре шикле кешеләрне генә түгел, башка тамашачыны да үзенә җәлеп итә. Әлеге күргәзмә 20 ноябрьгә кадәр эшләячәк. Лиана Бәхтиева, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Россия көненә багышланган чаралар дәвам итә. Бүген Казан гаилә үзәге янында Россиянең халык артисты Олег Газманов һәм татар эстрадасының яшь җырчысы Марат Яруллин чыгыш ясаячак. Бәйрәм концертына керү бушлай, ул кичке сәгать 7-дә башлана. Инде санаулы минутлар калды. Хәзер анда хезмәттәшебез Чулпан Касыймова эшли. Чулпан, хәерле кич, халык җыеламы, артистларның кәефе ничек? Хәерле кич, Илгиз. Хәерле кич, Илгиз. Казан гаилә үзәгенә әлеге һаман халык агыла. Бүген бирдә зур концерт көтелә. Россиянең халык артисты Олег Газманов һәм татар эстрадасының яшь башкаручысы Марат Яруллин чыгышлары. Керү бушлай. Шулай булгач бирдә сезне көтәләр. Концерт иганәчеләр акчасына уздырыла. Олег Газманов гонорар Украина махсус операциясында яраланган солдатларны дәвалауга тотылачак дип белдерде. Бүген ул үзенең репертуарындагы барлык популяр җырларны башкарачак. Беренче минуттан инде концерт башлана. Без концертны көтеп торачакбыз. Шулай булгач сүз Илгиз, сүз сиңа. Без концертны көтәбез. Әлегә шулар. Рәхмәт, Чулпан. Безнең белән турыдан-туры элемтәдә хезмәттәшебез Чулпан Касыймова иде. Ә безнең тапшыруыбыз тәмам. Исән-имин булыйк. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн чыгыш бөгелмә, баулы азнакайда көн кояшлы булачак. Атмосфера фронты якынаю сәбәпле республикабызда төнлә урыны белән явым-төшемнәр булуы мөмкин. Шулай ук яшен булу ихтимал, яшен вакытында җил көчәя. Ә көндез һава шартлары уңай саклана, температура үзгәрми диярлек, төнлә 10-17 булса, көндез 28 градуска кадәр җыла. Ә төньяк көнчыгышта көндез 27 градус. Татарстанның төньягы әгерҗе Мензелә-Мензеләйстә көн кояшлы һәм җылы булачак. Якын көннәрдә температура бераз төшә, явым-төшемнәр арта, ди фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта алмашынучан болытлы көн, җилкен яктан уртача тизлектә исә урыны белән көчәя. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә төнлә яңгыр явачак, көндез исә явым-төшемнәрсез. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Ялмәт, Мамадышта аязучан болытлы көн, 27 градус җыла. Югары температура тәэсирендә урманнарда янгын чыгу хәвефе зур, табигать кочагында игътибарлы булсагыз иде. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Доктор Оз федераль җилтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар проблемасын хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 70 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Лучший протез – тот, что остался в упаковке. Говорит Оксана Кузина, основатель медцентра «Доктор Оз». Своим пациентам мы рекомендуем отказаться от сложного хирургического вмешательства. Всего один укол позволяет спасти разрушенный сустав и отказаться от протеза даже на поздней стадии артроза и при некрозе. Приходите в «Доктор Оз», убедитесь, вернуть сустав к жизни можно в любом возрасте. Казанда аязучан болытлы көн 29 градус җыла, көн яктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы терекемеш баганасының 752 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 52%. Җирнең магнит кары тыныч. Бүгенгә менә шулар, исән-имин булыгыз.